Исәнмесез, җыр моңга гашыйк тамашачыларыбыз. Һәммәгезгә хәерле сәгатьләр теләп, чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруын башлыйбыз. Редакциябызга килгән бүгенге котлау хатыбыз Иске Күктау авылына юл тота. Яңа Аю авылында туып үскән. Хәзерге вакытта Иске Күктау авылында әтиебез белән матур итеп гомер кичерүче кадерле кешебезнең тормыш иптәше, әниебез, картыебыз, нәнәебез Фазылова Газимә Хаҗинур кызының туган көне. Кадерле әниебез, бүген барыбыз өчен дә якты, илаһи, зур бәйрәм. Бүген синең гомер бәйрәмең 60 яшьлек юбилеяң. Иң изгеләрнең, иң бөекләрнең, иң сөйкемләрнең берсе булып үскәнсең. Җиткән кыз булгач, иң баһадир, иң сабыр, иң батыр, иң кече күңелле, ихтирамлы булган бер егетне, безнең әтиебезне Фазылов Дамирҗан Хәйрбирян улын үзеңә яр иткәнсең. Һәм менә шундый матур парлардан без, ике кыз, бер малай дөньяга килгәнбез. Алма агачыннан ерак төшмәгән кебек, безгә дә үзегездә булган барлык матур сыйфатларны биргәнсез. Кеше арасында ким-хур итмичә, яратып, сөеп үстердегез. Нинди генә кыенлыклар килсә дә, безгә сиздермәдегез, гадел булырга өйрәттегез. Без моның өчен әти, әни, сезгә бурычлы. Бу изгелекне яхшы гамәлләребез, игътибар һәм ярдәмебез белән сезгә кире кайтарырга бурычлыбыз. Үзебез ата-ана булгач, баланың нинди газиз, кадерле булуын аңладык. Чынлап та, бала гомернең һәр мизгелен сөенеч, шатлык белән тутыручы икән. Уйласаң, без һәммәбез дә балалар. Безнең дә әниебез бар. Иң якын, иң хөрмәтле кешебез әниебез бар. Ул безнең өчен иң кадерле, олы зат. Ул әтиебез белән безне үстергән, аякка бастырган, борчылган, күпме куанычлар, бәхетләр кичергән кеше. Ул һәр көнне күңел җылыгы бирүче, киләчәккә өмет, ныклылык, таяныч булучы үрнәк. Ул бар туганнарны, балаларны, кияү оныкларны бер түгәрәк өстәл янына туплаучы. Ул гомер уртасына якынлашучы гап-гади хатын-кыз. Картаярга һич тә ашыкма, яшәү дәрте янсын йөрәгеңдә, алсу таңнар күмсен шатлыкка, һәр яңа көн бәхет алып килсен. Туачак таңнарың һәр вакыт нурлы, күк йөзең һәр вакыт аяз булсын. Гел шулай елмаеп, кешеләрне сөендереп яшә. Сине олы бәйрәмең, 60 яшьлек юбилеең белән чын күңелдән котлыйбыз. Сиңа нык сәламәтлек, күңел тынычлыгы, гаилә шатлыгы, кайгы-хәсрәтсез көннәр, ак бәхетләр, балаларыңның һәм оныкларыңның күңел җылысын тоеп, игелекләрен күреп, бәхетле озын гомер кичерүеңне телибез. Киләчәгең җыр кебек матур, кояш кебек якты булсын. Кадерле кешебез, безнең бу мәҗлестә әниебезне шулай яшь, бәхетле һәм мөлаем итеп яшәткән өчен әтиебезгә зур рәхмәт сүзләре әйтәсебез килә. Әгәр дә ул аны сакламаса, кадерләмәсә, яратмаса, без бу көнне күрә алыр идекме икән? Әниебезне кадерләгән, аны яраткан, саклаган, ихтирам итеп яшәгәнең өчен рәхмәт сиңа, әти. Бүгенге көндә без илдә ихтирамлы кешеләр икәнбез. Тормышта үз урыннарыбызны табып, шушы зур табынга бергә җыелганбыз икән. Бу әлбәттә безнең генә түгел, сезнең дә уңышыгыз. Сездән башка без бу дөньяга килә алмаган булыр идек. Гомумән, ул чагында
без бөтенләй булмас идек. Инде без үсеп, үзебез әти, үзебез әни булгач та, үз тормышыбызны коргач та, туган өебез һаман үзенә тарта. Чөнки анда сез бар. Без бу өйгә тормышның авыр мәшәкатьләреннән бер азга гына булса да арыныр өчен, ял итәр өчен, вакытлыча гына булса да бала чагыбызга кире әйләнеп кайтыр өчен җыелабыз. Матур итеп куанып каршы аласыз, борчылып озатасыз. Тагын китәләр дип боекмагыз. Кайларда гына йөрсәк тә, кайларда гына булсак та, безнең күңелләр һәр вакыт сезнең яныгызда. Нинди генә эшкә тотынсак та, без аны үзебезне генә түгел, сезне дә ким-хур итмәслек итеп башкарып чыгарга тырышабыз. Чөнки моңа безне үзегез ирәттегез. Әниебез, бала чагыбызда без агарткан чәчләрең, битеңдәге җыерчыкларың, йөрәк борчуларың өчен кичерсәң иде безне. Авыр сүзләр әйткән яки үзебездә белмичә рәнҗеткән өчен гафу ит. Кадерле, газиз, сөйкемле, сөекле тормыш иптәше, әни, әби, карты, нәнәй. Әниебез, без сине барлык балаларың бергә җыелып, бүгенге бәйрәм көнең белән котлыйбыз. Озак яшә, иңнәреңдәге шәфкать фәрештәсе сине бер кайчанда ташламасын. Биргән фатихаларың фәрештәләр булып безгә ирешсеннәр. Балаларыңның, оныкларыңның хәсрәтен күрмә. Алар сиңа куанычлы хәбәрләр генә китерсеннәр. Игелекле эшләр генә башкарсыннар. Рәхмәт сиңа, әни, яшәгәнең өчен. Рәхмәт сиңа безне яшәткәнең өчен. Балам диеп күз нурларын жәлләмичә, кайткан саен назлап, сөеп, йоклатканың өчен. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Дамирҗан, Волгоградта яшәүче кызың Лариса, киявың Шамил, оныкларың Элина, Залина, Әмир, Яркәйдә яшәүче улың Раил, киленең Зилә, оныкларың Вилнур, Лилияна, Ризат исемнәреннән Нефтекама шәһәрендә яшәүче кызың Ленара, киявың Марат, оныкларың Данир һәм Азалия. Хөрмәтле Газима Хаҗинур кызы, 60 яшьлек бәйрәмегез уңайыннан бүген сез иң кадерле кешеләрегездән бик тә лаеклы, җылы, назлы сүзләр ишеттегез. Инде киләчәк көннәрегездә дә сезгә балалар бәхетендә тигез, парлы булып, тормыш бүләк иткән һәрбер якты көннәрне бергә шатлык, сөенеч хисләре белән генә каршылап, тыныч, имин гомер итәргә насыйп булсын. Юбилейгыз котлы булсын. Uzada күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарым, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарым янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы, сокландыра барыбызны синдә булган сабырлык.
Туган булган бик кадерле син безгә парлы җырлы гомерләрдә җитче әнием син йөзгә юбилеем менә бүген узган күпме гомерләр узса да күпме гомерләр югалмаган